Татарстан яңалыклары студияда Ония Гыбадуллина бүгінгі шығарылышта. Бүгін космонавтика күні ғалам кеңліклерін үзләштіру дәвам итә. Қаһарманнар ізінен Буа ветеринария техникумында батырлық дәрісі узды. Қазанда халыкара класслы спорт мастері Нақип Мадияров истәлегенә самбо буенча бөтен Россия ярышлары үтте. Татарстан президенті Рустам Минниханов ураза һәм Кырбан гаетен бәйрәм итү турындагы указны имзалады. Аның нигезендә ай календаре һәм электән килгән традиция буенча быел ураза гаете 2 майга туры килә. Кырбан гаете 9 июльгә билгеләнде. Моңа кадәр май аенда истәмә ял көннәре бирелүе турында хәбәр ителгән иде. Республикада яшәүчеләр 1 майдан алып 3 майга кадәр, 7сеннән алып 10 майга кадәр ял итә. Бүген космонавтика көне шул уңайдан Татарстан премьер-министры Алексей Песошин республика халкын котлады. Галәмне өйрәнү төрле фәнни техник тармакларда алгарышны тәэмин итә, инвестицияләр кертүгә яңа ихтыяҗ тудыра. Галәм эзләнүләре ил икътисадын алга этәрә. Татарстанда яшь буын ил космонавтикасының танылган галимнәре һәм практиклар эстафетасын лаеклы кабул итеп алсын өчен шартлар тудырыла. Гамәли фәннәр белән мавыккан сәләтле укучыларның киләчәктә галәмгә бәйле зур ачышлар ясаулары мөмкин. Кешелек тарафыннан тудырылган сәбәпләр нәтиҗәсендә барлыкка килгән куркынычлар, авыруларны, низахларны, шулай ук табигый күренешләрне, әйләнә-тирә мөхит турындагы белемнәрне даими арттыру юлы белән генә уңышлы җиңеп чыгарга мөмкин, диелә Алексей Песошин котлавында. Ата-ана аерылышканда балаларга психологик яктан нинди ярдәм күрсәтергә кирәк? Бу проблеманы Татарстан Дәүләт Советында Мәрхәмәт, Милосердие, хатын-кызлар берләшмәсе һәм башкалар шәһәр думасындагы Өмет депутатлар төркеме парламентарийлары аерым контрольгә алды. Парламент хәбәрләре белән сезне тулырак Алия Галиуллина таныштыра. Татарстан башкаласында Донецк һәм Луганск халык республикаларының бәйсезлеге игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митинг узды. Йөзләгән кеше, шул исәптән яшьләр дә Җиңү паркында сугышчы интернационалистларга куелган һәйкәл янына җыелды. Хәзер Донбасс халкының киләчәге өчен көрәшүче Россия армиясына теләктәшлек белдерделәр. Россия һәм Татарстанның дәүләт алемнәре арасында Донбасс триколоры да күренә, символ гына түгел, ә безнең халыкларның бердәмлеген раслый торган дәлил. Казанда Донецк һәм Луганск халык республикалары игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митингта йөзләгән кеше катнашты. Республика халкы теләктәшлек күрсәтте. Бу Донбасс кешеләренең һәм россиялеләрнең уртак бурычы. 2014 елда Донецк һәм Луганск шәһәрләрендә үз билгеләнү турында референдум узды. Ул Украина хөкүмәтенең Россия белән дуст мөнәсәбәтләре үзүенә җавап булды. Киев Донбасс шәһәрләрен бомбага тоту белән җавап кайтарды. Мы, конечно, целиком, полностью, со всеми своими мыслями, сердцами находимся вместе с нашими ребятами, солдатами и офицерами, добровольцами, которые действительно честно и преданно выполняют свой долг перед страной. Бәйсезлеккә юл катлаулы булып чыкты. Кемдер Донецк һәм Луганск халкын геноцидтан коткарырга тиеш иде. Казаннан 6 яшьлек Ваня сугышчы интернационалистлар һәйкәленә зур горурлык белән карап торган арада Россия армиясе солдатлары Донбасс халкының азатлыгы өчен көрәшә. Татарстанлылар Россиянең коралы көчләренә дә, Донецк һәм Луганск халкына да актив ярдәм итә. Азык-төлек, кием салым беренче кирәк яракларны озата. Бердәмлек күрсәтеп митингларга чыгалар. Моңа җаваплары да гади, үзебезнекеләрне бер кайчанда ташламыйбыз диләр. Депутатлар Казан ратушасына шәһәрнең барлык социаль хезмәтләре, иҗтимагый оешмалар вәкилләрен, психологларны һәм ЗАГС идарәсе хезмәткәрләрен чакырды. Бергәләп катлаулы мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Төбәк һәм федераль министрлыклар, закон сакчылары да аерым киңәшләр алды. Гаилә таркалу теләсә кайсы баланың психикасы өчен эссез узмый. Психологлар раслаганча, аерылышу сабый өчен зур стресс, аның рухи халәтенә тискәре йогынты ясарга, тәртипләр бозылырга мөмкин. При рождении малыш воспринимает свою семью как данность. Поэтому принятие родителями решения о разводе, безусловно, застигает врасплох. Положение усугубляется также тем, что ребенок постепенно начинает осознавать свою беспомощность, невозможность повлиять на ситуацию. По шкале
шкале социальной адаптации Холмса-Рея развод по своей стрессогенности занимает второе место после смерти близкого человека. Монда ишракларда психология ярдәм темасын Казан шәһәре думасы каршындагы яшьләр парламенты башлап җибәрде. Аларның өлкән хезмәттәшләре моңа анализ ясагач, борчыларга урын булуын әйттеләр. В каком состоянии находятся дети, когда им приходится разрываться между мамой и папой, когда они находятся в процессе развода. Это такая боль. Вот действительно очень важно, что этот вопрос у нас в Думе зародился в результате тщательного анализа в молодежном парламенте. Людмила Андреева фикеренчә, шәһәр думасы кеше белән генә бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Парламентарийларга законнарга төзәтмәләр кертү өчен федераль хезмәттәшләренә һәм хәтта югары судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җәмәгатьчелек вәкилләренең дә практик тәкъдимнәре бар. Татарстанның әтиләр берлеге конкрет ярдәмнең махсус проектын эшли инде. Гаиләләр үзләре тынычлык һәм гармония белән ышанырга һәм киләчәккә омтылырга тиеш. У нас предложение есть по школе ответственного родительства. Мы в ближайшем будущем планируем реализовать этот проект в Республике Татарстан. Они, естественно, обучились, познакомились, на чужом опыте посмотрели и обдумали свое правильное решение в дальнейшем, да, как воспитывать ребенка, какое будущее будет ребенка. Ведь самое главное – это у нас дети. Мәрхәмәт милосердие депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева түгәрәк өстәл янында фикер алышуга йомгак ясады. Казан районнарында ата-ана аерылышканнан соң балаларга психологик ярдәм күрсәтү буенча гаилә үзәкләре булдыру мөһим. ЗАГС идарәләренә гаилә кризисында булучыларга булышу өчен төркемнәр оештырырга тәкъдим ителде. Мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләреннән мәктәпкәчә һәм белем бирү учрежденияләре психологларының эшчәнлеген көчәйтергә кушылды. Кирәкле нәтиҗә монда бу эшнең дәвам ителүе. Без хәзер резолюцияны кабул иттек. Шушы резолюциядә бөтен проблемалы сораулар язылган һәм безнең министрлыкларга да һәм шушы мәсьәлә белән шөгыльләнгән һәрбер юнәлештә эшләгән кешеләргә, организацияларга рекомендациялар бирелгән. Бу әле эшнең башы гына. Депутат хатын-кызлар фикеренчә, психологлар җәмәгатьчеләр белән бергә һәр гаиләгә барып җитәргә тиеш. Әти белән әни баласының киләчәге турында уйлансын иде. Фәрит Мөхәммәтшин Төркменстан һәм Россия арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 30 ел тулу уңаеннан котлау юллады. Шулай ук парламент рәисе Куркынычсызлык советы утырышында катнашты. Казанда булачак сәясәтчеләр өчен кадрлар резервы Татарстан Республикасы командасы проекты эшли башлады. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Буа ветеринария техникумында батырлык дәресе узды. Аны Татарстан буенча десантчылар берлеге әгъзалары Әфганстан, Чечняда сугышчан хәрәкәтләренең чын геройлары үткәрде. Алар студентларга армиядә хезмәт итү, төрле халыклар дуслыгы турында сөйләде. Тулырак алдагы язмада. Десантчылар үзләренең тормыш юлын, һөнәргә ничек килүен, ватанны саклаучыга нинди сыйфатлар хас булуы хакында сөйли. Чарада шулай ук Буа муниципаль районының чик сакчылары берләшмәсе вәкилләре дә катнаша. Мондый дәресләр бөтен республика буенча үткәрелә. Цель нашего урока – довести до детей, до молодого поколения. Дәреснең максаты укучыларга ватанга хезмәт итү бурыч кына түгел, изге гамәл икәнлеген аңлату, армия тормышын төрле яклап ачу, кеше ватанына тугрылык, патриотик тәрбия бирү. Очрашу инициаторлары, техникум студентлары һәм форпост оешмасы активистлары. Чара мәктәп укучыларында да, студентларда да зур кызыксыну уятады оештыручылар. Ребята задавали очень интересные вопросы, как там в армии, как кормят. Студентлар армия тормышы, ашату ягы, кием салым җылымы, ничек чабулары, нинди корал төрләре барлыгы һәм башка үзләрен кызыксындырган сораулар бирделәр. Барысына да төгәл җавап алдылар. Мондый чаралар техникумда даими рәвештә уза. Яшь буынга патриотик тәрбия бирү озак еллар дәвамында гамәлдә булган иң мөһим юнәлешләрнең берсе. Безнең инде елда үткәреләдер иде. Әфганчылар көненә багышлап, әфганчыларны чакырадыр. Бу ел инде без әфганчыларны булай масштаблы итеп чакырдык. Берничәсенә белән генә очрашу булды. Класс сәгатьләрендә генә үтте әфганчылар белән очрашулар. Инде десантлар белән әле менә быел беренче тапкыр безнең базада. Батырлык дәресе ахырында десантчылар студентларны Кыркачыктагы десантчылар мәктәбенә ярышка чакырдылар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Россия төбәкләренә мәктәп укучыларын тукландыру өчен тотыла торган азык-төлек бәяләренә мониторинг уздырырга һәм аны ныклы контрольдә тотырга кирәк. Бу хакта Россия мәгариф министры Сергей Кравцов белдерде. Санкциялар вакытында мәгариф учреждениеләрендә укучыларны тукландыру бәяләре нигезсез артырга тиеш түгел. Хәзерге вакытта 1-4 сыйныф укучылары бушлай кайнар аш белән тәэмин ителә. Бу максатларга быелда ил күләмендә җитәрлек суммада акча бирелгән. Хәзерге заман сәнгате галереясында рәссам Ольга Мичиның уникаль фотокүргәзмәсе тәкъдим ителде. Якты портретлар, гадәти булмаган битлекләр, әлеге барлык масштаблы эшләр Африка, Азия һәм Төньяк халыклары мәдәниятын саклауга багышланган. Чукоткада яшәүче кеше кулында смартфон, Африка кешесе кулында утлы корал. Әнә шулай цивилизация Африка, Азия һәм Ирак төньяк кавемнәренең гадәти яшәешен берләштерә. Кичә халыкларның портретларын автор әнә шулай сүрәтли. Рәссам Ольга Мичи күргәзмәсе игътибарны җәлеп итә. Это художественный проект. Эти люди сейчас находятся... Бу нәфис сәнгать проекты. Анда сүрәтләнгән кешеләр глобаль проблеманың үзәгендә, сайлау алдында, күптөрлелек, бердәмлек мисалы. Биредә алга киткән цивилизацияның кече халыкларның мәдәниятенә ни рәвешле йогынты ясавы мәсьәләсе күтәрелә. Төп халыкларның заманча яшәеш формаларына лицо божества дигән икенче фотокүргәзмәдә урын бирелгән. Уникаль битлекләр кече халыкларның тормыш рәвешен чагылдыра. Алар хәзерге чынбарлыкка туры килә. Это не дань современной моды, а это возможность показать в деталях. Бу хәзерге заман модасына иярү түгел, кечкенә халыкларның тормышын безнең цивилизация белән бергә аерым детальләрдә күрсәтү. Аларның бездән пластик әйберләр, патроннар, автоматларны алулары, яшәешнең үзгәрүен раслый. Булар алгарышның кызыклы үзенчәлекле мисаллары. Биредә цивилизация белән табигый дөнья очраша. Заманча технологиялар кулланып ясалган фоторәсемнәр, экспонатлар цифрлы дөньядан ерак булган халыкларның мәдәнияте турында сөйли. Казандагы хәзерге заман сәнгате галереясындагы 2 күргәзмәне дә 5 июньгә кадәр карарга мөмкин. Ләйлә Зайнуллина, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны матбугат күзәтү сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында яза дигән сорауга җавап эзләүне дәвам итәбез. Рамазан айы барганлыгын искәртү өчен булса кирәк, Шәһри Казан газетасы тәравих намазы, фитр садакасы һәм уразага кагылышлы сорауларга җавап язмасын беренче биткә чыгарып биргән. Газета шулай ук дөньяви сорауларны да читләтеп үтмәгән, монда үзенең аерым бер битен багышлаган. Игътибарны җәлеп иткән тагын бер язма Шәһри Казан үзәктәге матбугат чарасыннан тәрҗемә итеп бирә. Ул да булса азык-төлек продуктларына тәмәкеләргә ябыштыра торган кебек этикеткалар ябыштыру тәкъдиме турында. Баксаң, дөньяда 40 ел эчендә симерүдән интегүчләр саны өлкән яшьтәгеләр арасында 3, балалар арасында 7 тапкыр арткан. Моның сәбәбе дип составында шикәр, май һәм тоз, калориялы күп булган продуктларны күп булуны атыйлар. Шуңа да кибетләрдәге андризыкларга махсус кисәтү кәгазьләре ябыштырырга кирәк диләр. Бу сүзне безнең әби-бабайларыбыз ишетсә, тәмле ашар өчен иң элек тырышып эшләргә кирәк дип әйткән булырлар иде. Шулай әйткәндә кеше симерә алмый. Кем әйтмешли заманасына күрә тыелулары һәм тыюлары. Безнең халык ишек капкаларын бикләп яшәргә өйрәнде инде. Авылларда да хәзер капка бикләп утыруга да тихәл. Менә шәхси мәгълүматларыбызны ничек сакларга? Әлеге сорауга җавап бирүне Батам Татарстан газетасы беренче битеннән башлаган. Сүз үзебезгә кагыла торган паспорт мәгълүматлары, банк картасы номерлары, төгәл адрес һәм телефон номерлары турында бара. Андый мәгълүматлар белән явыз ниятле адәмнәрнең әллә никадәр явызлыклар кыла алуы инде сер түгел. Шуңа да газета журналисты безгә ничек итеп ул капканы да бик тә тотырга икәнлеген кисәтә. Махсус хәрби операция барган көннәрдә халыкның сәламәтлеге какшавы ачыклана башлаган. Нишләгә дигән сорауга җавап алу өчен шул ук Ватаным Татарстан газетасындагы 2 танылган каләм иясе Риман Гыйлемханов һәм Рәшид Фатырахмановның язмаларын укып чыгарга киңәш итәр идем. 2 язманың да төбендә мондый фәлсәфи фикер ята. Һәр вакыт булай булмас. Шуннан да тормыш дәвам итә һәм безгә алдыбызга чыккан сынауларны үтеп алга баруыбызны дәвам итәргә кирәк. Әнә Апас районындагы Апас Мол агрофирмасында терлекчеләр хезмәт хакының аз булуыннан һәм аның да вакытында бирелмәвеннән зарланып газетага шалтыратканнар. Газета хәбәрчесе шул фактларны ачыклык кертеп кайткан. Алга таба да матбугат чаралары үз укучыларының мәнфәгатьләрен яклап яшәрсен иде дигән өметтә калдык.
Қазанлыкларның апрель саны ise көп санлы жырлар авторы шагыйрә Сания Ахмаджанованың шигъри тупламасы белән башланып киткән. Әшәш мәсьәләләр укырга яратучылар өчен күптән түгел Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан игълан ителгән әдәби әсәрләр конкурсында җиңү яулаган Наилә Харисованың «Үтте диген повестен укып уйлана ала. Татар хатынның сугыш чорында күргәннәре теләсә кемнең күңеленә тияр, уйланырга мәҗбүр итәр дип уйлыйм. Шул ук бәйгедә хикәя номинациясында җиңгән Илсияр Ихсанованың «Мәтәм» әсәре дә бер тында укыла. Әгүммен бүгенге татар әдәбияты ни хәлдә икәнлеге белән кызыксынучылар шул ук Казанлылар журналында әдәбият галиме Дания Заһидуллинаның тәфсилле дә, дәлилле дә язмасын укый алалар. Үз матбугатыбызны укып, фикерләп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Татарстан Республикасы президенты карары белән ил һәм милли мәдәниятны үстерүгә зур өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә торган Тукай премиясе кандидатлары белән очрашу матур бер гадәткә әйләнде. Быел да шундый чара Казанның Габдулла Тукай музеенда узды. Габдулла Тукай премиясе лайык кешеләрнең иҗатларын таныту мөмкинлеге. Быел элекке еллардан аермалы буларак 19 кандидат. Алар арасында театр һәм башка берлекләр аша теркәлгәннәре дә бар. Улуг премияга Башкортстан, Әстерхан, Сибир татарлары да үз кандидатларын тәкъдим итеп караган. Габдулла Тукай әдәби музеенда 2022 елда Тукай исемендәге Татарстан дәүләт бүләгенә дәгъва итүче кандидатлар әйдә халыкка хезмәткә очрашуында бер-берсе белән якыннан танышып, фикер алышты. Габдулла Тукай әдәби музеенда Тукай премиясы кандидатларына һәм лауреатларга игътибар бирү шуннан да бик мөһим. Чөнки Тукай премиясы аша безнең музейда экспонатлар туплана, без соңыннан аларга багышланган айрым залыбыз бар. Шунда Тукай премиясы лауреатларының шәхси ядкәрләрен күрсәтәбез. Алар белән Казаныбызга килгән туристлар да, шулай ук инде дөньяның төрле почмакларында яшәгән татарлар да һәм республикабыз кешеләре дә әлбәттә таныша ала. Рашат Низамиев Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына татар профессионал музыкасына нигез салучы Салих Сайдашев турында роман, композитор Фәрит Яруллин турында драматик повесть һәм Рөстәм Яхин турында поэма язган өчен тәкъдим ителә. Фәрит Яруллинның язмышы бик ачы булды. Аны Тукай яшында, 27 яшында сугыш калалар. Без аның кабрендә Мисәйд абый, аның битендә никәше Мисәйд Яруллин. Шуның белән берлектә һәм бик күп кешеләр катнашында, Мәскәү пионерлары, кызыл истәбарлар катнашында. Аның кабрен 40 елдан соң эзләп таптык. Намзәтләр арасында Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы Фирдәүс Ханов та бар. Ул Түбән Камадагы берничә әһәмиятле объект авторы. Бу Сабантуй мәйданы, Красный Ключ яр буе, Үзәк җәмгыять мәчете, Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы. Ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышлана. Казаннан булсын, Шолодан булсын, Түбән Камага барганда шәһәрнең менә беренчедән яшеллеккә күмелеп утыруы, икенчедән менә үзенчәлекле бизәлешкә ия йортлары һәм менә Фирдәүс Хановның турыдан-туры өлеше кергән мәчете булсын, һәр берсе шәһәр халкында килгән кунакларны да үзенең менә гаҗәеп архитектурасы белән җәлеп итә. Мин үзем 78 елны институтында укып бетергәч, Казан төзүчеләр институтын бетергәч, Түбән Кама шәһәренә җибәрелгән идем. Шул юллама белән шунда шушы елдан бирле менә быел инде 44 ел була, шушы шәһәрдә, шул урында, шушы һөнәр белән шөгыльләнәм. Шушы 44 ел эчендә бик күп объектлар төзелгән, бик күп проектлар эшләнгән, бик күп паркларым бар, бик күп һәйкәлләрем бар. Шуңа аларны җыйнап, аларны туплап, карый башлагач, булай бик әйбәт кенә тормыш иткәнмен икән дип үзем дә уйлап куйдым. Музейда тамашачылар аларга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирә, әдәби әсәрләрен тыңлый алды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстаныбызның башкаласы Казан бер сүзсез үзе зур бер спорт мәйданы. Хоккей, футбол, баскетбол, татар көрәше санап китсәң шактый җыела. Күптән түгел генә тагын бер шау-шулы турнир Залесный бистәсенең Олимпийд спорт комплексында халыкара класслы спорт мастеры Нәкыйп Мадияров истәлегенә багышланган самбо буенча ярышлар узды. Киң масштаблы әлеге дәрәҗәле турнирда атаклы баһадирлар көч сынашты. Алар Россия төбәкләреннән килгән төрле үлчәмдәге танылган спортчылар. Әлеге турнирны безнең коллегабыз Фәннур Хасанов та күреп кайтты.
Әлеге бүтін Россия самбо біріншілігіне уздырылушы турнир 32-шісі һәм ул Татарстан Республикасы президенті ярдәме белән оештырылды. Ярышка Россияның 27 регионыннан иң көчле спортчылар җыелды. Татарстан 28-шісі. Тамаша 1 минутлык тынлык белән башланып китте. Безнең сагынабыз естественно. Аның хәтерен шушы турнир аша саклыйбыз. Бу көрәшче буларак ул чын көрәшче иде, бик көчле көрәшче иде. Татар көрәше ул безнең самбо көрәшенә бигрәк тә безнең минем энекәшләргә нигез булды. Алар күбесе барысы да татар көрәшеннән күп нәрсәне алып, татарча көрәшеп, сабан туйларда көрәшеп, шушы самбо киләменә чыккан егетләр. Самбо көрәшендә бик күп татарча көрәш алымнары бар. Алар күп көрәшчеләр өчен кыенлык тудыра, чөнки алар аны белеп бетерә алмый. Безнең өчен ул өстенлек булып тора. Самбо көрәше ул халыкара көрәш. Шушы көрәштә җиңеп чыккан егетләр безнең халкыбызны үстерәләр, андан арттыралар, дөнья күләмендә арттыралар. Тарихка күз салсак, данлыклы Мадияровлар Татарстанның самбо мәктәбен бүтән дөньяга таныткан бер туганнар. Бу үзенчәлекле гаиләдә туган 7 ир егетнең 6-сы үзләрен спортның әлеге төренә багышлаганнар һәм зур уңышларга ирешкәннәр. Төрле үлчәмнәрдә Россия һәм Советлар Союзы беренчелекләрендә, төрле халыкара турнирларда, дөнья чемпионатларында җиңү яулаган халыкара класслы спорт мастерлары. 80-нче еллар башында Татарстаныбызны җир шарына таныткан спортчы туганнар Нәкыйп, Нәфыйк, Рәшид, Рәфыйк, Фәрид барысы да Татарстан самбо мәктәбен данлаган көрәшчеләр. Бүгенге көндә бер туган Мадияровлар энеләре истәлегенә Казанда ел сайын Бөтен Россия турниры уздыруны намус эше дип саныйлар. Это у нас всероссийское соревнование памяти Накипа Мадиарова, который у нас в свое время добился очень высокого результата, мастер спорта. Әлеге турнир бик зур спортчы Нәкыйп Мадияров исемен йөртә. Гомумән Мадияровлар гаиләсе бүгенге көндә спортны югары баскычка күтәрү юлында актив эш алып баралар. Алар үз эшләренең патриотлары дияр идем мин. Әлеге турнирдан һәр елны 5 спорт мастеры чыкса да, 32 елга күпме җыела бит. Бик югары дәрәҗәле турнир. Булачак чемпионнарны Мадияровларның олы абыйлары Россияның ат казанган тренеры Фәрид Мадияров әзерләгән. Ул республиканың җыелма командасын туплап һәм Советлар Союзы җыелма командасының тренерлар штабында эшләп, тренерлык эшчәнлеген бик яхшы алып барган көчле спортчы. Турнир очень мощный, такой, значит, редко можно собрать у нас в России. Көчле турнир, оештыручыларны айрым басым ясап әйтергә кирәк. Афәрин, мондый турнирлар Россия күләмендә бик сирәк була. Көн кадагында туган сорауларга бик тиз арада җавап табыла. Рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт Мадияровлар гаиләсенә, һәрбер спортчыга уңышлар телим. Турнирлар оештыру бик җиңел булмаса да, безнең өчен ул шатлыклы мәсьәлә дип әйтсәк тә була инде. Чөнки без көрәшеп үскәнбез, көрәштә тирендә манчылганбыз, ныгыганбыз, үскәнбез, шуңа бергә булып, бергә яшибез. 1974 елда Армавир шәһәрендә көрәштек Владимир Владимирович белән бер үлчәмдә. Миңа аны атарга туры килде, чөнки ул бик көчле көрәшче булса да, көчлерәк булып чыктым. Көрәштә келәмдә чыныткан егет хәзер бөтен дөнья күләмендә эш алып бара. Без аңа шуңа түземлек телибез. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Әлеге спорт төренең киң таралуын, шушы ярышларда катнашырга теләк белдергән спортчыларның географиясе, оештыру эшенең масштаблыгы күрсәтеп тора. Ярышта Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов, Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Калимуллин, Татарстан Республикасы спорт министрлыгы югары казанышлар спортын үстерү бүлеге җитәкчесе
Раиф Вафин, Татарстан самбо федерациясы вице-президенты Рафик Мадьяров, ярышның баш судьясы Олег Рочев, Нақиф Мадьяровның күп санлы туганнары, самбо спорт түрі белән кызыксынучы жанатарлар катнашты. Тамашачыларыбызга тагын бер шатлыклы хәбәрне җиткерәсебез килә. Бүгенге көндә Казаныбызны зур бер спорт мәйданы диеп гырурлансак та, әлегә аның көрәш үзәге юк. Ләкин берничә спорт төрен берләштерүче зур күләмдәге көрәш үзәген төзү һәм аңа бер туган спортчы Мадьяровлар исемен кушу турында сүзләр йөри. Сүзләре хак булсын диде. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.